Турнир 2-нче ел үткәрелде. Келәмдә 2002 елгы һәм аннан яшьрәк көрәшчеләр, алар арасында Алмаз Галиуллин да бар. Ул самбо һәм татар милли көрәше белән шөгыльләнә. Владимир Зуйковның спорттагы казанышлары турында күп укыган. Икенче тапкыр көрәшәм бу уйныйда. Владимир Зуйков өчен. Мен аның биографиясын беләм. Ул чемпион булган. 2 тапкыр Европаны кубогын алды. Ярышларда 12 үлчәү категориясендә йөзләп көрәшче катнашты. Турнирның географиясе бу ел тагын да киңәйде. Биредә Нурлат көрәшчеләреннән тыш Ширмешән, Чистай, Әлмәт, Аксубай районнарыннан, күрше Самара, Ульяновск өлкәсеннән килгән спортчылар да бил алышты. Турнирны оештыручылар, спортчылар, дуслары Владимир Зуйковны җылы хатирәләр белән искә алды. Нурлат Сабантуйда сөлгене әзді. Аббас Илдар белән көрәшкәндә сөлге үзелде. То есть это получается инде кичле малай. Кичле көрәшче менә, например, әйтергә без бер келәмдә, бер залда занимастык. Вот әйтәсем килә, без Вовка белән таныш инде 2002 елларда. Ул безнең Нурлат районына килде. Мәләкәс шәһәреннән монда безнең Татарстандан яклады ул. Европа келәмендә, мир келәмендә. Шуңа күрә күп көрәшчеләр монда, дуслар менә, ветераннар кайттылар, егетләр килделәр. Шуңа күрә аны бөтенесе хөрмәт итә. Танылган көрәшче Владимир Зуйков истәлегенә үткәрелгән ярышларда җирле спортчылар үзләрен яхшы әзерлекле булуларын күрсәтте. Нәтиҗәдә Нурлат көрәшчеләре 7 алтын, 10 көмеш, 6 бронза яулады. Команда зачетында Нурлат көрәшчеләре беренче урында.